我很喜欢中文，我很爱中国。Дарья Шубина имтихан алдынан бер дә дулкынланмый. Кытай иленә, теленә, мәдәниятенә булган мәхәббәте барлык сынауларны да җиңеп чыгарга ярдәм итәчәк дип ышана. Ул аны 4 ел өйрәнгән. Шуңа үз белемен сынап карарга тели. Учить китайский очень сложно. Кытай телен өйрәнергә бик авыр. Бер сүз берничә мәгънәне аңлатырга мөмкин. Ә грамматикасы рус теленә охшаган. Шуңа бераз җиңелрәк тә. На мой взгляд, похоже на русский. Әти-әнисе династияләр белән инженер өлкәсендә эшләсәләр дә, кызларының теләген аңлап кабул иткәннәр. Имтиханга озатырга парлап килгәннәр. Сначала увлекалась аниме и думали про японский. Элегрәк япон телен өйрәнергә теләгән иде, әмма укытучы таба алмадык. Соңыннан мәктәптә Кытай телен үзләштерергә тәкъдим иттеләр. Бик кызыксынып укый башлады. Киләчәктә Кытайга барырга да хыяллана. Мы говорим, давай китайский. Такая ситуация. Хәзерге икътисади вазгыятьтә Кытай телен өйрәнү бик актуаль дип саныйм. Мне кажется, это круто. Дарья Шубина Адымнар күп телле мәктәбендә укый. Кытай телен факультатив дәрес буларак атнага 2 тапкыр үзләштергән. Аны имтиханнарга бу өлкәдә үз эшенең остасы булган Ләйсән Ибатуллина әзерли. Бу тел алга табада югары уку йортына керү өчен өстенлек булып тора ди остазы. Чөнки Дарья телләр белгече булырга җыена. Татарстанда гына түгел, бөтен Рәсәйдә дә Кытай теле кирәк тел. Без инде яхшы шундый специалистларга мохтаҗ. Чөнки специалистлар әз, монда укыган Кытай телен укыган кешеләр чит илләрдә эшли, Мәскәү, Санкт-Петербургларда. Монда Казанда калучылар бик аз. Имтихан сорауларына җавапны КФУ белгечләре тикшерәчәк. Дарья башта сынауны телдән бирә. Язма өлеше 28 июньгә билгеләнгән. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.